Ызатам шикелле мен бүгін Иң татлы, иң матур хисләрне Бәхетле без дигән көннәрне Оныта алмаслык кичләрне Теләсәң китәргә китәйдә Теләсәң унтырга оныт тик Гомернең ахырыннан бу якка Яңадан кайтулар булмас бит Теләсәң китәргә китәйдә Теләсәң унтырга оныт тик Гомернең ахырыннан бу якка Яңадан кайтулар булмас бит Булмас шул бу кадәр шашынып Ярсулар яратып түгелеп Хушлашу сүзендә мин түгел Син үзең әйтәйдә иң элек Теләсәң китәргә китәйдә Теләсәң онтырга оныт тик Гомернең ахырыннан бу якка Яңадан кайтулар булмас бит Теләсәң китәргә китәйдә Теләсәң унтырга оныт тик Гомернең ахырыннан бу якка Яңадан кайтулар булмас бит Булмас бит яңадан кавышу Йыллар ятар безнең арага Юк инде элекке ялкыннар Күзләремә шулай карама Теләсәң китәргә китәйдә Теләсәң унтырга оныт тик Гомернең ахырыннан бу якка Яңадан кайтулар булмас бит Теләсәң китәргә китәйдә Теләсәң унтырга оныт тик Гомернең ахырыннан бу якка Яңадан кайтулар булмас бит Яңадан кайтулар булмас бит Теләсәң китәргә китәйдә Теләсәң унтырга оныт тик Гомернең ахырыннан бу якка Яңадан кайтулар булмас бит Гомернең ахырыннан бу якка Яңадан кайтулар булмас бит